Чыннан да татар теленең бүгенге язмышы бу безнең барыбызның да кулыбызда булган җаваплылыгыбыз. Һәм шуңа бәйле татар теленең киләчәге нинди булыр, без моңа нинди үсеш, нинди үзебездән өлеш кертә алабыз, моның турында сөйләшеп алабыз. Рус теле балаларда татар телен укыткан кеше буларак үземнең тәҗрибәгә нигезләнеп шуны сезгә әйтә алам. Татар телендә кызганычка каршы хәзерге вакытта яшьләрне кызыксындыра алган продуктлар бик әз. Бер гади генә мисал, Екатеринбургтан килгән бер рус егете, минем укучым, миннән сорый: "Абый, давайте посмотрим фильмы на татарском", дип әйтә. Һәм инде үзенең күз аллавында теге Интерстеллар кебек заманча чыга торган фильмнарны сорый инде. Мин шунда аптырап куям, чөнки татар телендә ни кызганыч, бу фильмнар тәрҗемә ителмәгән. Гомумән, яшьләргә бүгенге көндә нәрсә кызыклы? Яшьләрне, яшүсмерләрне беренче чиратта фильмнар, сериаллар, төрле заманча әсбаплар, технологиялар эшләре, шундый кебек, шуның кебек әйберләр кызык, шулай бит? Ләкин ни кызганыч, татар теле әлегә бу өлкәләргә ныклап кирип урнаша алмады шул. Һәм шулай итеп, яшьләр үзләрен кызыксындырган продуктларны татар телендә хәзерге вакытта таба алмый. Бу әлбәттә бик тискәре күренеш, чөнки моңа бәйле алар бу продуктларны рус телендә укырга, күрергә күнегә, һәм шулай итеп татар телендә сөйләшми, фикерләми, аралашмый булып чыга. Бу зур проблема һәм аның шешелеше булып бары тик татар теленең кулланыш даирәсен киңәйтү һәм татар телен чын мәгънәсендә шәһәр теле итү проблемасы килеп баса. Узган тапкыр форум резолюциясендә без Казанда татар телендә фильмнар күрсәткән кинотеатрны ачу мәсьәләсен күтәргән идек. Кызганычка каршы бу әле һаман тормышка ашмады, мәсьәлә һаман актуаль кала бирә. Дөньяда хәзерге вакытта барлык телләрнең түбәндәге юнәлеше урын ала. Ныклап ике аягында басып тора торган телләр һәрвакыт тормышның бөтен кулланыш даирәләренә, бөтен өлкәләренә кирип урнашалар. Ягъни тел үсә камилләшә икән, ул тормышның барлык өлкәләрендә урын алырга тиеш. Казанда һәм гомумән татар телендә бары тик ниндидер кухня теле, бары тик аралашу теле дигән караш кызганычка каршы әле һаман саклана. Ләкин без беләбез, татар теле ул бары тик аралашу теле генә түгел. Ул заманчалык, ул прогресс, ул фән, технология теле дә булып тора. Бу проблемаларны хәл итүдә хәзерге вакытта һәвәскәрләр бик актив катнашалар. Шул фильмнар мәсьәләсеннән бер мисал китерә алам. Күптән түгел генә интернетта 1+1, Ледниковый период, Один дома кебек фильмнарны татарчага яңгыраттылар. Мөгаен күбегез моны белә күрәдер. Интернетта бу шактый зур резонанс тудырды һәм шактый зур кызыксыну уятты. Ләкин ни кызганыч, бары тик һәвәскәрләр, активистлар тырышлыгы белән генә бу эштә артык зур тәрәккый итеп булмый. Әйтик, Казакстанда фильмнарны казак теленә тәрҗемә итү буенча махсус дәүләт комиссиялары эшли, мәдәният министрлыгы бу мәсьәләләрне үз контролендә тота. Безгә дә бу тәҗрибәне куллану шактый уңай булыр дип саныйбыз. Моның кебек гаять әһәмиятле, кирәкле һәм татар теле үсешенә ныклы тәэсир ясаган бик күп интернет проектлар да бар. Әйтик, татарча кызыклы фәнни популяр язмалар чыгарган гыйлем проекты бар. Шулай ук саморазвитие үзләштерү өчен Максат дигән сайт эшләп килә. Күптән түгел генә әлбәттә видео лекциялар сайты эшләп китте. Булар барысы татар теле үсешенә менә дигән алдынгы үсеш китерә торган проектлар булып торалар. Ләкин аларны хәзерге вакытта бары тик энтузиазм гына алып бара. Моңа бәйле бу файдалы проектларны үстерү, киңәйтү, аларның санын үстерү максатыннан безнең форумыбыз исеменнән шундый бер тәкъдим һәм без аны резолюциягә кертергә тәкъдим итәбез. Ул безнең хөкүмәт каршында мондый татар теле үсешенә ике теллек мәсьәләсендә эшләгән проектларга ярдәм итә торган бер фонд булдыру. Һәм ул фонд бары тик матди яктан түгел, шул ук вакытта рухи яктан да ярдәм итеп, татар теле үсешенә ныклы ярдәм итер дип өметләнәбез. Татар телен мөмкин кадәр заманчарак һәм кызыграк итәргә кирәк. Чит ил фильмнары, заманча чит ил әсәрләрен тәрҗемә итсәк, татарча компьютер һәм смартфон кушымталарына, уеннарына тәрҗемәләр ясаса, һичшиксез татар теленә мәхәббәт тә артыр, татар телендә аралаша торган, сөйләшә торган, татар теле белән кызыксына торган кешеләр саны шактый артыр дип саныйбыз. Татарстандагы ике теллелек тагын бер әһәмиятле мәсьәлә. 24 ел элек Татарстанда 2:1 дәүләт теле турындагы канун кабул ителде. Тик ни кызганыч, нәтиҗәләр 100% яхшы дип әйтеп булмый. Гомумән бу өлкәдә ике яклы нәтиҗәне күрәбез. Бер яктан чыннан да татар теленең роле артты. Татарча мәктәпләр ачылды. Татар телендә сөйләшүче кешеләрне ешрак күреп була. Урамнарда татарча визуаль мәгълүмат та барлыкка килде. Ләкин ни кызганыч, тискәре тенденциялар да әле һаман бар.
Яшьләр арасында татар теле бары тик кечкенә төркемнәр арасында гына аралашу теле булып һаман саклана бирә кызганычка каршы. Шулай күптән түгел ишеткәнсездер, галимнәр Казанның тел ландшафтын өйрәнделәр һәм урамдагы бөтен визуаль мәгълүматның нинди телләрдә башкарылганын өйрәнгәннәр. Ни гаҗәеп, безнең дәүләт теле, татар теле Казанда нибары 5% кына кулланыла. Ягъни бөтен визуаль мәгълүмат илмә такталарында нибары 5% очракта гына татар теле кулланыла шул. Бу әлбәттә тискәре тенденция. Ике теллелек безнең өчен хәлиткеч мәсьәлә. 21 гасырда бу иң әйдәп баручы замана кешенең күрсәткече. Ягъни заманча прогрессив кеше булырга телисең икән, син көндә 2-3 телне белергә, ул телдә иркен аралашырга тиешсең. Ике теллелекнең гамәлдә булуы ул ике яклы хәрәкәттән тора. Бер яктан дәүләт ягыннан, икенче яктан җәмгыять тарафыннан. Ике теллекнең әһәмиятен түрәләр аңларга тиеш. Ни кызганыч, еш кына төрле чаралар үткәргәндә, төрле рекламнар яки визуаль мәгълүмат әзерләнгәндә, бары тик рус телендә генә бой белән башкарыла. Һәм без һәр вакыт моны күреп, махсус хатлар язып, мөрәҗәгатьләр кабул итәргә тиешбез. Нишләп татарчада язмадык, әйдәс ике дәүләт телендә язык әле дип әйтергә тиешбез. Безнең фикеремчә, бөтен хөкүмәттә бу автоматик рәвештә башкарылырга тиешле эш булырга тиеш. Ягъни берәр шара үткәрелә икән, аны ике дәүләт телендә үткәрергә кирәк. Берәр илмә тактасы эленә икән, аны шунда ук ике дәүләт телендә эләргә кирәк дип саныйбыз. Шулай ук хөкүмәттә, төрле даирәләрдә татарчада белгән, ике дәүләт телендә яхшы белгән һәм сөйләшә белгән кешеләргә шулай ук аерым караш, өстәмә түләү, ниндидер мотивацияләү өчен җылы караш кирәк дип саныйбыз. Тел дигәндә дәүләтнең катгый принципиаль карашы булсын диясе килә безнең. Без форум тарафыннан күп санлы мөрәҗәгатьләр, хатлар язабыз. Һәм дәүләт һәм хосусый оешмаларга без һәр вакыт әйдәгез, моны да татарча язып, татарчага тәрҗемә итик, татарчада чыгарып дип мөрәҗәгать итәбез. Һәм ни кызганыч, еш кына хәтта дәүләт органнары тарафыннан безгә тискәрерәк җаваплар килә, отпискалар яки татар телен кирәксенмәү дигән сүзләр чыга. Зур тырышлык белән күптән түгел генә без иң соңгы уңышларыбызны әйтәм. Татарстанның, беләсез, социаль шәбәкәләрдә хәзерге вакытта рәсми аккаунтлары бар. ВКонтакте, Инстаграм, Фейсбукта сез Татарстанның яңалыклары белән танышып барасыз. Ләкин ни кызганыч, иң башта ул бары тик рус телендә генә алып барыла иде. Без форум советы белән һич тә ризалашмыйча, күп кенә оешмаларга, бөтен инстанцияларга язып чыктык һәм берничә ай көрәштән соң ике дәүләт телендә дә эшли торган социаль шәбәкәләргә ирештек. Хәзерге вакытта сез бу аккаунтларны ачсагыз, аларның татарчалары да бар һәм рәхәтләнеп безнең яраткан Татарстаныбызның уңышларын татар телендә дә күреп, аны шатлана аласыз. Шулай ук бу барысы да бер зур фикергә тәрә. Татарстан безнең җәмгыятебезнең тарафыннан бу тырышлыкларны ничектер хөкүмәт белән берләштерергә кирәк. Ягъни хөкүмәт үз тарафыннан шактый тырыша, без дә үз ягыбыздан шактый тырышабыз, ләкин ни кызганыч, безнең тырышлыкларны ничектер берләштереп булмый. Шуңа бәйле шулай ук безнең резолюциябызга кергән бер тәкъдим буларак без хөкүмәттә яки президент каршында телләр мәсьәләсе буенча омбудсменны теләр идек һәм безгә эшләр өчен бу шактый җиңел булыр иде. Чыннан да ике теллелекнең әһәмиятен аңлаган, ике теллелекнең өстенлекле икәнен аңлап, бу юнәлештә актив эш итә торган ниндидер бер хәрәкәт булдырырга кирәк дип саныйбыз. Татар телендә мәгариф өлкәсендә үсештә булырга тиеш һичшиксез. Кызганычка каршы хәзерге вакытта һаман кайбер тискәре күренешләр кала. Иң зур проблемаларыбызның берсе бердәм дәүләт имтиханын татар телендә тапшыра алмау мәсьәләсе. Аның негатив тәэсире буларак без күрәбез, күп кенә татар мәктәпләре ни кызганыч рус теленә укытырга күчәргә мәҗбүр булалар. Аеруча, мәсәлән, югары сыйныфларга таба. Рәшәт. Тамам. Шуны аңлап, татар телен үсеше өчен бу очракта балалар бакчасы, мәктәп, университет чылбырын һичшиксез булдырырга кирәк. Һәм бу чылбырда тулысынча татар телендә белем алу мөмкинлеге булырга тиеш. Татар теле бу безнең ата-бабалардан калган әманәт. Татарстан Республикасының статусы, аның конституциясе, татар телен дәүләт теле статусы безгә җиңел генә бирелмәде. Һәм татарлар ул фольклор милләт түгел, без прогрессив халык. Безнең максатыбыз телне саклап калуна түгел, аны үстерүдә. Татар теле ул үзара аралашу теле. Ул дипломатия, бизнес һәм сәясәт теле. Татар теле төрле ачышлар ясый торган фән теле. Татар теле ул танылган әсәрләр иҗат ителгән әдәбият теле. Татар теле төрле милләтләрне берләштерүче тел.
Biz шуңа ынтылырга һәм шуңа ирешергә тиешбез. Шуңа күрә телебезнең хәле тулысынча яшьләрдән безнең тырышлыктан тора. Шуңа күрә мөмкин кадәр актив хәрәкәт итик, яңа проектлар булдырып, игътибар алыш, бик зур рәхмәт.